Бер әби урам буйлап килә. Атлый да туктый, атлый да туктый. Туктый да идән итәр кеше юк микән дигәндәй, як-ягына карана. Кулындагы чинче бик авыр бугай. Аруй изенә чыккан. Үч иткәндәй урам буп-буш. Бер малай гына туп куып йөри. Менә малай әбине күреп туктап калды. Әбинең көч-хәл белән тиенчек күтәреп барганын шәйләп алды. Уенын ташлап, әби каршына йөгерде. Булышынмы әби? Дип рөхсәт иткәнче үк тиенчегенә ябышты. Карчык бераз тын алыр өчен туктады, малаем елмайды. Исемең ничек синең, бәпкәм? Сөләйман. Матур исем, пигамбәрләр исеме. Ә менә мин Галия әби булам. Галия әби, әйдә булышам, дип кабатлады Сөләйман. И ялманы рәхмәтле төшкере. Бигрәк итәгатьле бала икәнсең. Икебез күтәргәч, тиенчек тә җиңел тоелыр, миңа да күңелле булыр. Сөләйман елмайды, тиенчекне катырак итеп кысты. Тотты. Менә алар икәүләп тиенчек күтәреп урам буйлап киләләр. Күптәнге танышлар кебек сөйләшәләр, килешәләр. Әби кызык нәрсә сөйләгән. Адымнары җиңел, кулындагы авыр тиенчек димәссең. Сөйләшә-сөйләшә 9 катлы йорт каршына килеп җиткәнен сизми дә калдылар. Әбисенең тавышын ишетеп, ядиздан оныгы атылып чыкты һәм бар табышкан. Әбикәй, тәмле бир дип кычкырды. Үз яшендәге ят малайны күреп туктап калды. Ник ярдәм итә ул әбигә? Мөгаен тәмле бер алыр өчен күтәрешкән булгандыр. Әбисе юмарт бит аның. Кибеткә барып килгәнче оныгын карап торган өчен күршелгә акча бирә, авызын шайтып, усал итеп ят малайга эндәште. Киндер сюрприз кирәк булдымыни? Әбием синнән башка да күтәрер иде әле. Карчык белән Сөләйманның кайфы китте. Көтелмәгән бу сүздән аптырап калдылар. Анакның сүзе камчы белән яргандай тәэсир итте. Үпкәләде Сөләйман. Ачуы чыгып, йодрыкларын каты итеп йомарлады. Ләкин әбигә хөрмәт йөзеннән тавыш күтәрмәде, тыныч кына. Синнән сорамадылар, дип әйтеп куйды. Аныгы өчен ят булып китте карчыкка, йөрәге сызлап куйды. Яхшы малай ул Сөләйман. Ярдәмчесен иркәләп башыннан сыйпады. Зур рәхмәт сиңа. Аннары оныгына тагы борылып әйтеп куйды. Менә кем белән дуслашырга кирәк. Малай сандали белән җирне чукый башлады. Борынын мышкылдатты. Кешеләргә рәхмәт өчен генә дә ярдәм итәргә мөмкин икәнен аңлады микән ул?